Изге Рамазан айы узып бара. Бүген аның 19-нчы көне. Дин кардәшләребез бу айны гамәл гыйбадәттә ураза тотып, ифтар ашлары үткәреп дәвам итә. Күрше районыбыз Теләчедә Татарстан мөселманнары диния нәзарәте башлыгы мөфти Камил хәзрәт Самигуллин катнашында булган ифтардан алдагы хәбәребез. Теләчедәге туган авыл күңел ачу комплексының даны еракларга таралган. Биредә рәхәтләнеп ял итәргә, төрле бәйрәм кичәләр үткәрергә, янындагы музейга чыгып, үткәнеңне, бүгенгене күреп фикерләргә, зоопаркында искитмәле кош-кортлар, йорт хайваннарын күзәтергә мөмкин. Биредә бар да кешеләр өчен эшләнә. Ресторан күңелне тартып тора. Әнә шуңа күрә дә биредән кеше өзелми. Төрле мәҗлес, туй, туган көн, бәби чәе, очрашулар үтә. Кичә биредә ифтар мәҗлесе булып узды. Күңелләрнең иң нычка кылларына кагылып, динне зурлау, җәмәгатьчелек белән бергә дугалар тыңлау күңелгә хуш килде әлбәттә. Мондый ифтар ашларын Рифкат абый Шафиков үзенең җәмәгате Гөлнур апа балалары белән бергә елда үткәрә. Аллаһының мең рәхмәте булсын аларга. Быел мәҗлескә чакырылучыларның географиясы нык арткан, саны 300-гә җиткән. Сүз сонда түгел әлбәттә. Аның чын күңелдән, саф йөрәктән һәм Аллаһы Тәгаләне зурлау, динне күтәрүдән гыйбарәт. Ераклардан килүчеләр иң элек музей белән таныштылар. Биредәге экспонатларны күреп хушландылар. Аннары бергәләшеп бина эченә үттеләр. Икенче катта вәгазь тыңлап дуга кылдылар. Ифтар мәҗлесенә килүчеләр иң элек барысы да Камил Самигуллинны диккать белән тыңладылар. Вәгазьләр, дугалар күңелдән күңелгә урнашты. Пәйгамбәрбез әйткән бит бер хадисендә: кешеләр ураза тоткач, авыз ачарга ашыксалар, алардан һич кайчан бәрәкәт китмәс. Ураза тотучының ике сөенече бар. Берсе авыз ачканда булса, икенчесе исә Раббысы белән очрашкач дигән. Рәсүлебез: бирегез ураза тоткач, хөрмә яки финик белән авыз ачсын. Хөрмә тапмаса, су эчеп ифтар кылсын. Чөнки су пакландыручы. Бу ифтарда да нәкъ шулай булды. Биредә бар да дин тотучылар өчен эшләнгән дигән идем бит. Өстәл өстендәге сый-нигъмәтләр дә, тәмле җимеш сулары, аш-су, җиләк-җимеш ураза тотучылар өчен хәстәрләнгән. Монда бернинди вәгазьләр дә сөйләү кирәкми. Барысы да килгәннәр, урыннар буш калмаган. Димәк, бу Рифкат абыйны хөрмәтләү, аның гаиләсенә, үзенә Ходай сәламәтлек һәм бәрәкәтле гомер бирсен диде Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев. Аннары ифтарда катнашучылар сый-нигъмәтле өстәл әзерләп чакырган Шафиковлар гаиләсенә берәм-берәм рәхмәтләрен әйттеләр. Аллаһым, шушы уразамны синең өчен тоттым. Сиңа гына иман китердем һәм сиңа гына тәвәккәл иттем. Синең ризалыгың белән авыз ачтым. Эй, гынахларымны гафу итүче Аллаһым, минем әвәлге гынахларымны да, соңгы гынахларымны да ярлыка. Амин. Ураза тотучыны ашаткан кеше алачак савап, ураза тотучы кешенең савабына тиң була. Әмма аның савабында һич тә киметми. Тоткан уразаларыбыз савапка булсын.